Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hürmetli din kardeşlerimiz, bir meşit tarihi tapşırıqlar sikli üç çağrılışların devam eder. Bugün biz merkezimizin İman Nuru Meşiti hakkında söyleyeceğiz. 2018 yılda İman Nuru Meşiti balalar üçün maxsus oyun parkı tüzütü ideyası bilen çıkış yasayı. Hem şul günlerden başlap, elini parkını turğuza başlayırlar. Bugün günde Kichkina Prins parkında bik köp biste balaları yol ite, көңіл aşa, әти-әниләре bilen birge vakit uzdırırlar. Meşit açılgandan soң, 1-2 yıldan soň, kardeşim aytam, siz buldıra almasağız, men бүтән kişini көре алмайм инде, kim buldıra? Hazrat dey, yarar, bik yaxşı, niyetigiz dürüst, buldırabız dediler de, onların firması yine şul Allah'a şükür bağlar için şunday matur gına skver barlıkka kildi. Qayyumov Zohid bistede yaşaşı Safiyullin Vazih Nutfullah oğluna zor öteniş bilen müracaat edi. Alar birgelep manaralar üçün yarım aylar yasay başlaylar. Bina Darojnaya uramı 32A 1-ci korpusda urnaşqan. Meşit ustav negizində işli, Qazan şəhərinin Tirkov palatısında tirkəlgən. Яңа мәчетнең беренче имамы Кәримов Габдираов Кәрим улы була. Ул төзелеш тамамланганнан соң диярлек йөрәк өянәгеннән мәчет территориясендә вафат була. Аның вафатыннан соң икенче имам булып, аның ярдәмчесе Гатауллин Галиулла 1922 елгы Бөек Ватан сугышында катнашкан билгеләнелә. 1999-2002 елларда мулла вазифаларын Ерик Мәхмүтовка йөклиләр. Хәзер ул Хозайфа мәчетенең имамы. 2002 елдан гамәлдәге имам булып, Россия Ислам институтының теология факультетын тамамлаган. Иман Нуры мәчетенә нигез салучыларның берсе Мисбах һәм Рәшидә Закировларның оныгы Нияз Илдар улы Закиров тора. Менә шушындай мотор, күркәм никахлар залы эшләп килә Иман Нуры мәчетендә. Чынлап та һәрбер гаилә бу мәчеттә үз бәйрәмен онытылмаслык иттереп уздыра аладыр. Шулай ук шул кардәшебез, әфәндебез сразу безгә ясап куйды мәҗлес уздыра торган залны. Хәзрәт ди, дөнья шулай бара ул ди, кешеләр хәзер күпчелек вакытта өйдә түгел, тышта нитәселәре килә, барыбер син монда ди, ифтарлар уздырасың, нитәсең, әйдә бер шундый зал оештырыйк диде инде. Мәчетнең имам хатибы Нияз хәзрәт Закиров тәкъдиме буенча мәчет түбәндәге өлешләргә бүленгән. Беренчесе уку бүлеге. Өлкәннәргә изге Коръән өйрәтү белән шөгыльләнә, балалар өчен ислам нигезләре буенча курслар үткәрә, анда ел саен 70-кә якын кеше белем ала. Икенче өлеш Иман Нуры тантаналар залы, никах, исем кушу һәм башка чараларны үткәрә. Бу хәләл стандартлары буенча чаралар уздыру урыны. Üçüncü өлеш Иман Нуры мәчетенең арт бүлеге һәм аның кино-мәүлид халыкара проекты кешенең рухи эзләнүләре һәм мөселман мәдәниятенең төрле аспектлары турында фильмлар төшерүгә юнәлдерелгән. Дүртенче өлеш хәйрия бүлеге мохтаҗ гаиләләрнең төрле категорияләренә комплекслы ярдәм күрсәтүгә юнәлдерелгән. Күркәм тарихы булган Иман Нуры мәчете бүгенге көндә гөрләп эшләп килә. Ә без сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр дип саубуллашабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Сау булыгыз.